9 сентябрда Камал театры Зәңгәр шәл спектаклі белән үзенең 117-нче сезонын ача. Яңа сезонда тамашачыларны 5 премьера, оркестр концертлары, интерактив экскурсиялар, конкурс, юбилейлар, фестивальләр көтә. Яңа сезон ачылу уңайыннан Татар информ мәгълүмат үзәгендә матбугат очрашуы узды. Яңа сезонның беренче премьерасы кече сәхнәдә «Күл» спектакле октябрь айында күрсәтелә. Спектакльнең режиссеры һәм инсценировка авторы Айдар Жаппаров. Спектакльдә бары 2 артист уйный. Тулы исеме Күлке академиясы, Академия смеха дип атала. Без шул күл сүзен ике төрле әйтеп була бит инде. Күл смейся да, күл пепел. Без шул күл пепелга тукталдык. Гомумән анда бик катлаулы теманы күтәрәбез. Һәм инде мин шул Гаяз Исхакыдан ерак китә алмыйм кебек. Гомумән 20нче гасыр шәхесләребез ничек цензура үткәннәрен турында уйлап. Шулай ук беренче тапкыр Әмирхан Еники повесты буенча Рәшә спектакльнең премьерасы планлаштырыла. Булганчык еллар Мәхәҗирләр спектакле күптән көтелгән премьера. Махмуд Галәүнең Мәхәҗирләр һәм Булганчык елларның әсәре буенча дәвамын әзерлибез тулысынча. Аның форматы да минемчә яңалык, шаккатырлык булмаса да яңалык. 2 тәнәфес белән эшлибез. Ул 3 кисәктән торачак. Чөнки чыннан да бу бик зур роман. Мин аны роман-эпопея дип әйтер идем. Аның премьерасы Марсей Хаким Сәлимҗановның туган көнендә гадәттәгечә була. Ул ноябрь айында була. 117нче сезонда Россиянең һәм Татарстанның халык артистлары юбилейларын билгеләп үтәргә җыена. Бу сезонда безнең беренче чыгарылыш 2 кешенең юбилейлары узды. Ул Радик Бариев белән Илтизар Мөхәммәтгалиевның. Менә бу юлы инде аналарның бер курс. Бу юлы инде менә Миләүшә Шәйхетдинова, Минвәли Габдуллин, Фәни Җиганшин. Менә аларга да инде һәр 50 яшь тулды. Пушкин картасы даган бик актив эшли. Татарстанда без әйтик, шул ук вакытта лидерлар даган бу Пушкин картасы белән кулланучыларга безнең һәрбер спектакльдә без һәрбер чарабыз театрда үтәме, ул Шәрык клубында үтәме. Алар барысы да аккредитация алган. Ата-аналарга бигрәк тә менә мин игътибар итәр идем, балаларына 14 яшь тулганнарга, паспорт алганнарга Пушкин картасын ясасыннар иде. Яңа сезон гастрольләргә дә бай булачак дип ышандыра камаллылар. Ләлә Зайнуллина, Ринат Сахибгараев, Татарстан.